Оларға мөмкин. Бу атнада Татар мәктәбе 25 еллык юбилейын билгеләп үтте. Бүген 600-га якын балалары бар. Рус мөхитендә яшәп, татар телен саклауга мөгаллимнәр нинди өлеш кертә? Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Мин татар, мин ул телне онытырга тиеш түгел. Мин татарча белмәсәм, алай дөрес булмый, чөнки һәр кеше үзенең туган телен белергә тиеш. Бу егетләр Мәскәүдәге татар мәктәбе укучылары. Әхмәт Җамал белән Гариф Җамал хәзер 5нче сыйныфта укыйлар. Әтиләре игезәк уллары татарча белсен, туган телне онытмасын дип монда биргән. Аңлаган кеше телне, гореф-гадәтләрне кадерләгән, бәяли белгән кеше һичшиксез шушы мәктәпкә балаларын укырга бирә. Хуҗиннар гаиләсе кебек Мәскәүдә яшәп, туган телне өйрәнергә теләүче милләттәшләребез өчен махсус ачылган мәктәп бу. Диварында ук татарча язылган. 1997 елдан рәсми рәвештә эшли башлый. Беренче елны 47 бала укыса, хәзер 581 укучы белем ала. Татарлар гына түгел, 35 милләт вәкиле. Белем бирү һәм тәрбия татар милли этно компоненты нигезендә оештырылган. Беренчедән 5нче сыйныфка кадәр барлык балалар да атнасына 2 сәгать татар телен укый. 6нчы сыйныфтан алып 11нчегә кадәр факультатив буларак дәрестән тыш өйрәнәләр. Татар халкының гореф-гадәтләре, милли бизәкләре, киемнәре һәм тагын шушы җырлары, биюләре аша да без татар теленә мәхәббәт һәм халкына хөрмәт тәрбиялибез. Мәскәүнең әллә кой өлкәдән киләләр, балаларын шунда укытыр өчен. Мәктәпкә килергә теләгән барлык татар балаларын һәм якын тирәдә яшәүче укучыларны прописка буенча кабул итәләр. 581 баланың 23% татарлар. Бу процент нәкъ менә туган телне максатчан рәвештә өйрәнергә дип килүчеләрне күрсәтә. Еш кына монда укытам дип шушы районга яшәргә килүчеләр дә бар. Рушан хәзрәт Аббасов гаиләсе шундыйлардан. Аның 3 баласы да монда укый. Без бу мәктәпкә килер өчен хәтта үзебезнең квартираны алыштырдык, бу районда алдык, чөнки балаларга рәхәтләнеп җиргә булсын дип. Мәктәптә Шаян исемле бию түгәрәге, Балкыш эстрада вокал түгәрәге бар. Әкият театр студиясе эшли. Халкыбыз тарихына игътибар зур. Мәктәптә 3 музей бар. Андагы экспонатларда татарның мирасы чагыла. Герой шагыйрь Муса Җәлилнең шәхесе һәм иҗатын тирәнтен өйрәнәләр. 2006 елда мәктәпкә аның исеме бирелгән. Мәктәп ишек алдында һәйкәле тора. Җәлилчеләр иҗтимагый хәрәкәте эшли. Дети должны знать своих героев. Балалар милләтнең каһарманнарын белергә тиеш. Бу бик мөһим. Минем әтием Муса Җәлил мирасына монда зур игътибар бирүләренә бик сөенәм һәм мәктәпкә һәр чак бик теләп киләм. Мәктәптә 44 мөгаллим хезмәт куя. Барысы да диярлек татарлар. Татарстаннан килгән укытучылар да, төрле төбәкләрдән Мәскәүгә күченүчеләр дә бар. Мин 20 ел буе Уфа шәһәрендә татар теле укыттым һәм дә без белеп, Мәскәү шәһәрендә бердән-бер татар мәктәбе икәнен белеп килеп, шушында урнаштым инде эшкә. Мин бу мәктәптә 18 ел эшлим инде. Минем үз укучыларым югары белем алып институтлар бетереп, монда килделәр эшкә. Безнең мәктәптә эш хаклары да бик зур түгел. Әмма барбер укучылар шушында эшли, чөнки алар мәктәпне яраталар, мәктәпкә тугрылар, мәктәпнең менә традицияларында саклап калырга тырышалар. Роза Шакирова 6 ел мәктәпнең директоры. Аңарчы тәрбия буенча директор урынбасары булган. Ул Татарстанның от казанган артисты да. Казанның музыка училищесын тәмамлап, озак еллар Мәскәүнең Хыял җыр һәм бию дәүләт ансамблендә эшләгән. Мәктәп өчен кадрлар әзерләүдә, белем йортын методика белән, фәнни-техник яктан җиһазлауда һәрдаим Татарстан ярдәм итеп тора ди. Татарстан мәгариф министрлыгы курслар тәкъдим итеп тора. Без аларны онлайн рәвештә дә үтә алабыз. Семинарларга барып йөрибез. Президенттан бүләкләр алып торабыз. Безгә иң беренче интерактив такталар безгә Татарстан бүләге булды. Автобуслар булды. Компьютер класслары. Мәктәпнең 25 еллык юбилеена Татарстаннан интерактив такта, дәреслекләр һәм башка бүләкләр килеп иреште. Аларны дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин юбилейга дип шәхсән алып килде. Мөгаллимнәр коллективына Татарстан президентының рәхмәт хатын һәм фидакар укучыларга, ветеран мөгаллимнәргә дәүләт бүләкләре тапшырды. Беренче президентыбыз Ментимер Шарипулы Шаймиев бу мәктәпнең беренче көннән үк Юрий Михайлович Лужков мэр булган чагында Мәскәүнең аның белән уртак фикергә килеп, менә шушындый мәктәпне ачыгалы Мәскәүнең үзәгендә, илебезнең үзәгендә. Менә үрнәк һәм без бүген дә элемтәне үзмибез. Шунысы шатландыра, бу мәктәптә бик таләпле татар теле укытучылар эшли. Чөнки менә белеп бу мәктәптә бик күп милләт
вәкилләре укыйлар балалар беренче класстан алып 50 бала керсә, аның инде 6-7 милләт вәкиле. Бәрабер менә бу татар теле укытучылары аларга матур итеп үзебезнең телебезне өйрәтәләр. Әлеге белем йортына килеп эләккәч, үзеңне чынлап татар районындагы татар мәктәбендә кебек хис итәсең. Укытучылар, әти-әниләр татарча сөйләшә, диварларда татар язулары, татарча китаплар, һәр нәрсә милливлекне күрсәтеп тора. Иде дәвәни, дәвәти, әни, әти белән татарча сөйләштек. Данис Шихапов 6-нчыда укый, мәктәп янында ук яшиләр. Өй янәшәсендә рус мәктәбе дә бар барын, ә гаилә татар мәктәбен сайлаган. Үзебез татар булгач, инде татар мәктәбенә бирдек улыбызны. Шунда укый. Хәзер ул татарча яхшы белә, Аллага шөкер. Әби бабасы тумышы белән Татарстаннан яшь чакта күченеп килгәннәр. Телне, милливлекне дә гаиләдә саклыйлар. Татарча әйбәт сөйләшә. Безгә ошый. Мәскәүдә яшәсәк тә, татар телебезне онытасыбыз килми, оныкларга да дәвам иттерәсе килә. Татар мәктәбе ачылган мәлдә кечкенә генә балалар бакчасы бинасында эшләсә, 2008 елда 4 катлы яңа бина салынган. Аның ишекләре үз милләттәшләребез өчен һәрчак ачык. Мәктәптә бик ошый укырга. Без мәктәптә сабан туен үткәрәбез. Без аны көрәшәбез, җырлыйбыз, бейбез. Фәрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Адымнар, Мәскәү.